әші қолларында бүйік күйін күйләп жырласа, бұл көңілге көп керек меңді шатлығынан иріккен суласа. Язлар күтә күңел, жырлар күтә, сыйыршықлар қайтқаш ұяға, шаулап гүрләп, гүрләукләр аға, яшәү дәртін салып дүнияға. Бүгін біз авторымызны құтларға зор қонақлар келді. Рөхсәт етіңіз сізіне келген қонақларымыз белән якыннан таныштырып үтәргә. Шишмә муниципаль казна учреждениесенең мәгариф идарәсеннән Сөләйман Саяхулы сезгә үзенең зур сәламнәрен җиткереп калды. Шулай ук Нурия Талгат кызы һәм Лилия Наил кызлары бүген бездә кунакта. Зөһрә Вәли кызы, Галимарова һәм Зәлифә Талгат кызы. Шулай бүгін бізде қонақта Башқұртстанның танылған шағирәсе, жыршы, композитор Резида Мұхамеджанова. Шулай бүгін бізде қонақта тарих крайны үйрәнү музейі директоры, көп еллар шушы мәктәптә директоры булып эшләүче Радик Рәшитулы Ахмадиев. Шулай ук Галияне зур шатлыгы белән тәбрикләргә, аның якын туганнары, барда дип әйтерлек икән, уллары, кызлары, оныклары, гаиләсе һәм укучылары, коллегалары килде. Хәзер инде кичәбезне башлап җибәрәбез. Рәхим итегез, тормыш. Тормыш бит ул, ак карадан тормый. Тормыш тура, инче, нәршәлән, әле генә көмеш кебек балкый, әле генә күккә әйләнгән. Тормыш бит ул, кайгы, хәсрәт түгел. Тормыш бит ул, күңел җылысы. Яшькәрем китә матурлыктан, шатлыктан да килә җылысы. Тормыш бит ул яхшы, яман түгел. Тормыш бит ул җитмеш терәкле. Туры сүзле, аты күзле булсаң, йөрәгенә синең кирәкме? Бик аңлыйсы килсә тормышыңны, чыгып йөгер ялан кырларга. Кайтып килсен туган төягеңә. Я барып кер, куе урманга. Кышлар җырын тыңлар. Бик сусасан, шишмәләргә ятып суыныш. Илһамлыдан алып, дәрт һәм дәрман. Табигатьтән алып, бөек көч. Каршы атлаганда җилләр кисә, иренеңне, кулың, битеңне сарланма син. Ул бит тормыш үзе, сынамакчы була дип сине. Тормыш туа, алсу таң атканда, сандугачлар өзелеп сайраса, шетирен тамсай бер чын тормыш ул, менә шул була. Тормыш өчен үз-үзеңне унут, уч күкләргә каплаганда булып, мискеннәргә җан җылысы биреп, җәтемнәрнең салкын кулын җылып. Тормыш шул була. Рәхмәт. Бу җилдикка кергән тормыш шигырын сез әле генә ишеттегез һәм бу шигырь белән Галия Арсланова 16 март көнне Стәрлетамак шәһәрендә Сода мәдәният сараенда үткән сөйләм белән кешеләрнең йөрәген яндырып,
ismi ostunda Respublika Sәнгатча Угучылар конкурсында катнашты һәм республика күләмендә 3-нче урынга лаек булды. Бұл уңышлар белән котлыйбыз. Безнең Шишмә район китапханәсе директоры Илүзә Газетовна килеп җитәргә тиеш, әзгенә соңга калды ахырсы. Без бүген мин аның исеменнән инде дипломны кулына тапшырасыбыз килә, әле Галияны күреп тә өлгермәгән. Зур рәхмәт сезгә. Болашак һәм мәктәп тормышы, табигать һәм авыл, хезмәт һәм гаилә, мөхәббәт һәм ярату, яшәү һәм иман нуры. Галия Арсланова иҗаты кылачлаган төп темалар. Шигырьләрне укыганда без үзебез кичергән уй-хыяллар, күңел кичерешләр белән уртаклык табабыз. Шагыйрәнең иҗаты туган җиргә, табигатькә, халкыбызга, телебезгә һәм ата-анабызга, өлкәннәргә, гомумән кешеләргә ихтирам тәрбияли. Хәзер без Галия Арсланованың ничек укытучы һөнәрен алуы турында ул язган шигырьне укып ишетербез. Күрше малае. Идегез кызлар, рәхим итегез. Бишенчедә укыйдым. Ахыры булмай ае. Кайтты торырга авылга безнең күрше малае. Иртән иртүк тракторын кобыза да җилдерә. Яланнарны сөреп кайта, кичләрен безгә керә. Кем буласың, үскәч, диде миңа күрше малае. Тракторчы булам, дидем. Өшөй, кар әле. Әнкәй ишетеп сүземне, китә язды егылып. Кызлар эше түгел ул, ди. Көлә күршем егылып. Алтынчыда укыйдым, ахыры июнь айы. Кайтты торырга икенче безнең күрше малае. Иртән иртүк көтү куа, чыбыркысын шартлатып. Шундай озын чыбыркысы, карап калам, шаккатып. Кем буласың, үскәч? Диде миңа күрше малае. Мин дә көтү күтәрдем. Яннарыңа ал әле. Анда ишетеп сүземне, китә язды егылып. Көтүче балалармы ди? Бишлегә укый торып. Унынчыда укыйдым. Ахыры апрель айы. Кайтты торырга Унынчыда укыйдым. Ахыры апрель айы. Кайтты торырга 3-нче безнең күрше малае. Мәктәптә эшли башлады. Бергә йөреп кайтабыз. Бик дуслашып киттек шулай, дөнья йөген тартабыз. Кем буласың? Диде бер көн миңа күрше малае. Укытучы булам, дидем. Ярарсың, булмагае. Әнкәй дә каршы килмәде, көлмәде күрше малай. Менә инде укытучы һөнәрен алды шулай.
Укытучы, шагыйрә, yani nene, 30 yıldan aşu Rus tili hem edebiyatı fəni okutuşusu bulup işler küpmü balalarga an bilen bergen. Turmuş iptaşı bilen ulları Azatga hem kızları Gülnazga yugarı bilim berip ulu turmuş yoluna bastırganlar. Yunus ullarında kişilerge zor köş salalar. Anıkları Tamirlan hem İslamga kadirli neney devu. Ауыл укытучысы мәктәптә укытучына түгел, агитаторда, клуб эшчесе дә, буяучы да, агартучы да, кирәк булса кулына чалгы алып, юл буйларын чистартучы да. Барыгыз да уйланып үткәнсез. Төрле предметара олимпиадаларда, конкурсларда актив катнаша, мәктәпне тәмамлаган укучылары белән дә очрашырга өлгерә. Хәзер сүземне бирәсем килә. Чишмә муниципаль казна учреждениесенең мәгариф идарәсеннән информацион методик үзәк методисты Зөһрә Вәли кызы Гаймалова. Сезгә рәхим итегез. Hayırlı gün. Şehir yaratıcı, yaş olup kalkmışlar, imtihan kuraklar. Hürmetli Galiye, Tişanlı kızı, sizin bugünkü şunday şartlıklı, konuşulukların bulgarlı program ve vazgeçsin ki. Galiye, benim kırık tuğalarına olup ilk bilgilerinde de şimdi Dünya İbrahim Mektebinde şöyle koyulduğunda Galiye en birinci klasta okuyduruyor. Mektepte, sizin için başlasın. Benim için başlasın. Mektepte çıkarılan gazetelerinde onun şundan jurnalda şıkkalıdır eserleri. Elim kavutlarında nindi dergişler kandırmanın sonucunda şunday şiirli kimliği bulunur. Birinci isim kile onun tuğan üye. Bilseniz, ışınmağında onların kadınlarına matur gül. Şunday cihda tuğan kişi şiir yazılmışı olmasın gibi bildirir. İkinciden, onun tutkan ogartıklısı bizden bu vakitte bir noktalı teyye ola haberi var. Tercihini anlatıyoruz. Üçüncü tercihinde yine onun şunday taraflarına boy, onun her bir tufak bırtığı, su tamşısı, havası bulan tileş oğlu. Şu tercih bulganlar denildi. Etesin dileğinde Galiye oda günlerde de icari çiftlerin sayıkmasın, biz şiir suyucularına, üzerinizden yamadan yamadan eserlerimizden puan kırıp dururuz. Böyle bir hatta unutlar şokları bağlar olmuşuz. Hem de zor tutmakla isenler. Hazır sizni Mustalkelim ismindagi Kileş Avul Urta Mektebi o'quvchilari tabrikli. Galiya Arslanova. Biz Kileş bolalari. Rahim etiniz. Sandığaçның балалары, кем икән аналары, biz Kileş'te ғып бізді, biz Kileş балалары. Seyfi Kudaş, Feride Appa, Musta Kerimler ile Ziya Kemal'in mında gündüğünü izgenciler. Kızlar dağına menemde, kışkırıp jırlar sızam, danlıklı tuğan yağımlı, kırları aşağı uzam. Apmanay kullerinde, kılıç jayıp izgende, şatlı geçleri bürgüle, izlerime düşkende. Bökü şişmesine düşüp, içtim salkın suları, bizge vardı haziz, çünkü biz Kileş balaları. Rahmet. Rahmet sizge oyunlarınıza oturunuz. Hazır kollegaların kutlarga, hizmetdaşların kollegaların kutlarga tebriklerge qilgan Mustay Kerim ismindagi Urta Mektep o'qituvchilar kollektivin
сәхнә туры дип әйтәбез инде. Шакрасым килә. Шишмә район тарихын өйрәнү музее директоры, бүгенге көндә Элекке мәктәп директоры Радик Рәшид улы Ахмадиевларны, Райля Рабил кызы Кашаповларны һәм бүгенге мәктәп директоры Альбина Мәҗит кызы Кагарманова һәм укытучылар. Барыгыз да кемнәр котларга тели галәне, әйдәгез безгә. Сәлемсіз хөрмәтле авылдашлар, якташлар. Беренчедән зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Башкалып, горурланып килдем Келәш җиренә. Безнең яңадан укыган шагыйрәбезне чын күңелдән раклыйм. Мәдәни геройлыгын чынлап та без озак күп еллар элек бергә эшли башладык. Шушы элекке коллегам мына түгел біз ут күршесі болып яшадық ұзақ еллар. Ут күршесіне тегін айыбышқа бармыз біз. Ұзын кешілерінде бірге өтперге тұрып келді. Бик көңілді яшадық. Шағира бұларды ойламаған еді, ол вақытта талантын көрсетмеген еді. Зухара Вәлиевна әйтмешли, наверное, мына шул Тонстай Кәримнің изге Келәшгирінің суын ішіп, хавасын сулап, шағира балаларды енді, шағир балаларды, ижат кішілер. Бұны жөнді ғұрланып, шын көңілден олда күнлерді дағын да зор, ман да зорға кітап жазып, ижат мұшылары тілеймін. Исәнлік соғып. Рахмет. Добрый день, уважаемые гости, педагоги, коллеги и, естественно, дети. Конечно, приятно, когда загорается звездочка новая на небосклоне, потому что Кляшевская земля – это гордость Чешминского района, гордость республики. И вот новая звездочка, поэтесса Арсланова Ангировна сегодня вот подтверждает это. Ее стихи очень интересны, красивы, певучие. И мы гордимся, что в нашем коллективе вот Ильязя Ангировна как творческая личность состоялась. Ну и подтверждение тому хочется сказать, что она уже долгие годы работает в школе, много лет, и ее многие выпускники закончили именно по гуманитарному направлению вот, вузы. И этому подтверждение семья Гализи Ангировны вырастила прекрасных 2 детей. Азата, он у нас актер театра НУР, и Гульнас, она корреспондент на башкирском телевидении, поэтому это тоже гордость для нашего села. Поэтому же мы желаем замечательный муж, который тоже долгие годы работал в школе, Фарид Ахатович. Поэтому и воспитывают они еще маленького ребенка, Юнуса. Поэтому желаем вашей семье крепкого здоровья, самое главное, мира, благополучия. Ну и чтобы вот это было не последней презентацией, наверное, еще у нее есть книги где-то в столе спрятанные, или стихи, то есть. Поэтому мы ждем новых достижений от вас, Галия Ангировна. И хочу вручить вам грамоту с вот подтверждением тому, что она не только талантливый поэт, но и хороший педагог. Вот грамота за подготовившего призера на муниципальном этапе школьников по русскому языку награждается вот Галия Ангировна. Адель, занявшую 2-е место. Всем здоровья желаю. Всем. Как по-русски говорить? На русском, на татарском? Но я хочу сказать, что с Галией Ангировной бок о бок я работаю 26 лет, оказывается, посчитала. Когда мы приехали в Кляшево работать, мы вот жили напротив школы,
И Галию Зиангировну я первый раз увидела не с профессиональной стороны сначала, а с женственной, хозяйственной стороны. Потому что мы проводили новоселье, и она пришла, помогала мне лапшу резать. Я считала, я лучше всех. В нашей семье, там, в нашем роду режу лапшу. Она говорит, а я сама могу. В общем, она очень хлебосольная, очень хозяйственная, очень добродушная. И человек талантлив, он талантлив во всем. И поэтому вот Галия Зиангировна подтверждает своими книгами. Раньше она, конечно, вела кружок у нас драматический. Много было спектаклей, инсценировок. Но началось все же с того, что на уроке русского языка и литературы надо же детей как-то вовлекать, да? Инсценировки были, сказки по ролям читали сначала, потом я их потихонечку вытянула на сцену. Потом Азат подрос, я его с собой таскала на КамАЗах, на тракторах, на конкурсы в Чешмы, в соседние школы и так далее. Но потом подросла Гульназ. Гульназ у нас сразу как журналистка начала. Она где-то в 5-6 классе уже в районной газете печаталась. Потом в республиканских журналах и газетах начала печататься. Поэтому семья одаренная. Ну, Юнус у нас уже на школьных мероприятиях выступает. Недавно лезгиночку танцевал, очаровательно, увлекательно. В общем, молодец. Фарид Ахатович музыкант, гармонист, поэтому семья полностью творческая, деятельная. Ни одно мероприятие вот в клубе не проходит без Галии Зиангировны и ее детей. И в школе то же самое. Если выпускной вечер там или 1 сентября, и Азат и Гульназ всегда на подхвате, всегда придут, всегда помогут. Спасибо им за это. И сегодня тоже приятно, что вот наши выпускники пришли в школу порадовать нас. Мы с удовольствием смотрим на них, радуемся их успехам. Поэтому, Юнус, на тебе большая ответственность продолжить линию творческую в семье Арслановых. Ну, я хотела одно стихотворение прочитать, но я переведу на русский язык и скажу, что книга называется «Душа ждет весну». А замыкает эту книгу стихотворение, которое называется «Бяхатле балцем язым». Значит, пусть будет плодотворная весна. Весна – это новая книга, новый выпуск ее стихотворений. И подборка тут из разных лет, как у всех талантливых поэтов, наверное. Поэтому хочется пожелать вот счастливой весны, весны в ее поэтической деятельности, я хочу сказать. И пожелать семье Галии Зиангировны и всем коллегам, всем односельчанам, чтобы в душе не гас огонек творчества. Если человек творческий, то все у него удается. И здоровье будет хорошее, и работа будет удачная, и в семейной жизни все будет благополучно. Счастья, успехов, удачи, Галия Зиангировна. Sizga. Ediniz şöyle. Siz hazırlangan vaqtni Arslan Nurning men bizning Kilash maktabi degan shi'rini o'qib eshitib turamiz. Siz hazırlangan ishi. Eng oldingi, eng donliqli bizning Kilash maktabi. Direktor tenglari yo'q, kelib ko'ringiz yali. O'qituvchilarning bunda eng maturi, o'ngani, so'z izlab kisaga kirmay, tek yotmay turganlari. Lelesi de, Riması da, Fayruzası, Raylesi, Aygül bilen Rasihası, Halidesi, Galiyesi, Gülyamal, Resilesi, Güldara bilen Albina, Şamil bilen Remile, Kaysısını olsan da her şak maktaysı kile. Bar da şiver, bar da ungan, taşıp tıra dertleri, bizning o'quvchilar şuna zo'r talant diyeleri. Qaysi şair, qaysi artist, qaydan jırşı, Feride, barda Kilash maktabinden, üsken Kilash yerinde. Eng oldingi, eng donliqli bizning Kilash maktabi. Direktor tenglari yo'q, kelib ko'ringiz, yana aytasiz sizga. Rahmat. Я тоже хочу несколько слов о Галии Зиангировне. Как первая встреча у нас состоялась у нас в гостях.
Я до этого не знала Галию Зиангировну. Она училась вместе в университете, на филологическом факультете с моей дочерью. Только я заочно знала о ней. И вот мы решили, как они приехали, пригласили мы их в гости. И с тех пор мы знакомы, мы дружим с ней, вместе работали, как за руку школы приходилось мне посещать ее уроки, и открытые, и рабочие уроки. Прекрасный учитель, прекрасный педагог, прекрасная семья у Галии Зиангировны, дети, как уже я повторяюсь уже. Желаю больших творческих успехов, здоровья, больших успехов для Галии Зиангировны. Спасибо вам огромное. Elinize rahim ediniz. Sözler söz bilen rahim ediniz ediniz. Галия Арсланова, мин бәхетле. Мин бәхетле. Чөнки яннарында мин бәхетле. Чөнки яннарында таянышым юк. Таянышым, якын кешем бар. Мин бәхетле туганнарым белән. Олар белән дуслар. Олар белән тигелә заңзатлар икән. Дуслар, якыннарым, күзләрем бар да. Калдырмастай мәңге хәтерне. Шулар белән яшәү үзе бәхет. Шулар белән яшәү күңелле. Галия Зиангировна белән без ничек дип әйтим инде, кендекләр бирик. Без аның белән очрашканнан бирле бер дә Фарыштан Камиланың әнкәсе кебек күрә инде ул мине гомер буе. Бик зур рәхмәтле мин аңа. Тормышы матур булсын киләчәктә дә. Ят чишмәләре сарытмасын. Her vakit faydalı, farklı, günler geçer yazsın. Rahmet sizga Liliya opa. Kimlarning aytar so'zi bor, eliniz rahim ediniz. Галия Зиангировна mana shunday birinchi etapning jig'intiga bilan ko'narib shu qatlik motor jig'intik men barashtirdim. Күңел түренә чыккан бүтән уйлары, бүтән хисләрен тупларга тырышканнар шушы җиңдикта. Безнең авылдан беренче шагыйрә килә, беренче шагыйрә, шундый официально признанный дип уйлыйм инде. Аның да безнең авылдан чыккан халык шагыйрьләре кебек, халык шагыйрәсе булуын телим. Алда барсын, ижад җиңешләре күбрәк булсын, әле шигырьдән башка романда язарга җиткәнен әле чирак турында анысы да әзер була дип уйлыйм. Галия Зиангировна белән мәктәптә байтак еллар эшләдек, килгәннән бирле балалар бергә үсте. Чараларда бергә катнаштык, ул бик актив позиция, тормыш позициясе кешесе. Һәр вакытта да бик күп мероприятиеләрне башлап җибәрүче булды. Без республиканский смотрда катнаштык, краевой җиңүгә багышланган видеоларда әзерләгән шулай чарада катнашып. Җиңеп булмады, конечно. Бик күп яктан да өлгерергә ничек өлгерәдер инде ул. Спорт белән дә шөгыльләнә. Профком председателе буларак да мәктәптә бик күп мероприятиеләрне башлап йөрүче дә ул. Исәнлек, саулык, алда бик җиңүләр генә булсын. Рәхмәт. Хәзер Галия Җиһангир кызының бала эше дигән шигырен укып ишеттерәсем килә. Көне-төне йөрәк яна бала өчен.
Түнгі йокыларым бала үшін. Сағышларда утта янам бала үшін. Яшим да мин, янам да мин бала үшін. Гөмір өтер, тек кім яшар минем үшін? Кім шатланыр оңышларға минем үшін? Кім қайғырыр ауырғанда минем үшін? Мин деген сөз бар ма екен минем үшін? Мин ол ғайлем деген сөз ол минем үшін. Галия Жихангир кызы 1963 жылының 15 июлінде Шишме районы Ибрагим ауылында көп балалы Ғали колхозшы ғаиләсендә туған. Әнисе Нәзахат Сәлимжан кызы гөмірі бойы колхозда түрлі эштә эшләгән. Әдисе Жихангир Әхмәд Рислам улы уста куллы кеше, балта остасы да булган, тимер пичләр дә ясаган. Кирәк булганда оста итеп бинада баскан. Бик укымышлы дини кеше булган. Галия гаиләдә иң кечесе, ул 6нчы бала булып дөньяга килгән. 1980 елда Ибрагим авыл мәктәбен, шуннан инде рабфакны һәм Башкорт дәүләт университетының филология факультетының урыс татар бүлеген уңышлы тәмамлаган. 1986 елда авыл хуҗалыгы институтында укучы Фәрит Әхәт улы белән икесе дә югары уку йортларын бер елда тәмамлап, һәм авыл хуҗалыгы институтының механика факультеты юлламасы буенча Новгород өлкәсенә эшкә чыгып киткәннәр. 1987 елда уллары азат дөньяга килгән. 2 елдан соң алар Новгород шәһәренә авылларын, туган якларын сагынып, янәдән кайтып, менә шушы Келәш авылына кайтып тупланганнар. Инде 1990 елда икенче кызлары Гөлназ дөньяга килгән. Шуңа да аның күп шигырьләре гаилә, тормыш иптәшенә, балаларына һәм онукларына багышланган. Улыма укый Сахаутдинова Гульнара Наил кызы. Рәхим итегез. Улыма, китү белән сагынады башлыйм. Син баламны, йөрәк парамны, күңелләрем тулган мәлдә генә, алдым әле кулга каләмне. Кайгырмаска тырышып карасам да, һич чыкмыйсың, улым, уемнан. Син дә киткәч тормыш, әйтерсең лә, туктап калды сыман юлымнан. Өйләр тынып калды, бүлмә дә буш, су сибүче дә юк гөлләргә. Пәрдәләре ачылмагач көндә, кояш нуры керми бүлмәңә. Бөркетләр дә уяларын ташлый, вакытларны булмый кайтарып. Истәлекләр генә торып калды, сагышлары белән саргаеп. Кайда йөрсәң дә бәхетле бул, улым, гомерләрең үтсен шатлыкта. Зур уңышлар телим юлларыңда, тормыш юлың үтсен барлыкта. Синең тавышың каләм киңлегендә, яңгырасын дәртле моң булып. Иҗат җимешләрен ил күгендә, сызылып калсын якты нур булып. Галия Арсланованың ой кичерешләре, күргән белгәннәре, ишеткәннәре җанында, күңелендә әйләнеп йөри дә шигырь юлларына әйләнә. Телдән телгә йөри, җырга күчеп, сәфәргә чыга. Сезне улыгыз Уфа Нур татар дәүләт театры актеры Азат Арсланов котлый. Кил ирекәм Алмаз Юнусов көе Галия Арсланова сүзләре. Рәхим итегез. Siz de böyle kıta bir deler
Мен әнеге бик зор рахмәтлімін. Шул хәтле миңа бүтін жаны тәні белән миңа Гөлназга карата күп җылысын, күп мәхәббәтен бирде ул. Һәм бүгенге көндә дә мин әнинең ашлары, әнинең назлары кебек назлы барыбер бер җирдә дә тойганы булмады. Бүгенге көндә дә сагынып, ашкынып туган йортыма мине үстергән, миңа белем биргән, миңа үз мәхәббәтен биргән әниемне сагынып кайтам йортка, Гөлдә. Рәхмәт сиңа, әни, җылы ашларың өчен, назлы карашларың өчен. Рәхмәт сиңа җылы сүзләрең өчен. Тормышта нинди генә авырлык булмаслы, һәр хәлдә дә, һәр чакта да син нужным словом, нужными словами поддержки давала мне помощь для следующего шага вперед. Рахмат сиңа зур итеп мин синең алдыңда башлаган. Һәм киләсе җырым халык җыры дип әйтсәк тә Алла Илдар Үзиев сүзләренә кайтам инде. She's
çeşme tavışı Sağınırdı ağ itirlik balışı Şetre bakar şişme tavışı Soğurdu sızlı dağlara tuva Eliyimine gir gele bu yakuva Oyda mindi oyda tuğan yağıma Kırlarıma tuğaylarıma Oyda mindi oyda tuğan yağıma Kırlarıma tuğaylarıma Kırlarıma tuğaylarıma Hazır sözümle bir resim kile. Başkırstan'ın tanılgan şagiresi, jırşı, kompozitör, Amal Tatar Radyosu'ndan Rızida Muhammedjanova'a. Rahim etiniz. Sağolsunuz. İskitmeli motor kişiye var. Men şul teklim soqlanıp oturam. Birinci tapkır ko'rdim. Demek ihlas, жылы, искиткіш ханым, сізге жаңа үрлер, жаңадан жаңа ашышлар насип болсын. Міне әлі китабын бүгін генә таныштым. Китабын қарап шықтым, тиз арада тизгене инде. Искитмәле мында бүтін шигырьләрдә җырлап тора. Бүтін шигырьне дә җырлар язырлык мында. Һәм менә бер шигырен укып үтим. Һаваларга Аша күңел айша, болотларны шашы үбәдә. Ипләп кенә бүләк эчендә йолдызларны сала кесәмә. Кемнәргә таба алмый бу тормышта, кемнең сүнгән күңел ушагы, кем сагышка баткан алар өчен йолдызларга ачсын учларын. Ут кабынсын һәркем йөрәгендә, җылы нурын сибеп дөньяга. Her kişiye telin aşı yukarıga, yıldızlardan heykel koyarga. Mene men bugün birde yoqqanımda kelmedim. Men Radio Amal'ның başkan kişi internet Radio Amal bu. Reklama deb aytib ketaman da. Hamda mana shu internet Radio Amal'ның her yuma kuni bizning shi'riyat kişisi bular, şiiri güllemeler degan saat 2'de hem 9'da. Mene әлеге bu hanımның şiirlerinde hem iskitkiş bana men bir tilimni yutib o'tirdim endi bilmayman endi nechega aytirga shu teklim motor tovushli ulining jig'larida shu Radio Amalga qo'yarmiz. Ham siz tinglarsiz deb o'ylayman. Bir aytib ketaman bu Radio Amalda әлі bir yılda түгел, hem bütün Amerika, Qo'shma Shtatlari, Xitoylar, Indiyalar hem hatta Ostrov Samoa degan illar kirib tinglaylar. Siz de tinglarsiz deb ishonaman. Rahmat. Yangi o'ylar sizga. Aytib o'tasam kerak, biz Qora Yaqub avluundan Ravida Sultan qizi kechasi o'tkazgan yangi kitap shivoyganli Radio Amaldan onun turunda
Biz indi radyo topşırığını işittik. Zor rahmet sizge. Tağında bir sizge sorağımız var. Bugün sizin kulağınızda Galiya Arslanım'ın kitabı belki sizde güler yazırsız deyip şanasınız kolar, niyette kolarız. Şunu aytırgan unutkanmın. Hem bölegim var benim maşinada kalgan sizge özümün disklarımını böle getirmin alıp kirin. Rahmet. Rahmet sizge. Kızım koytsa kunakka Galiya Arslanova. Her kim güde yakının eğer gitse Irak'a, iler yemlenip gide kızım koytsa kunakka. Üstel tulu temtimler, zor beyrem olayakta. Boğazı da bugün şat, kızım koyttu kunakka. Demli şulpa isleri, toralgan tere yakka. Üstelde itli beliş, kızım koyttu kunakka. Kızım benim göz nurum, birden birim yıldızım. Sen benim zor kunağım, isen imin yer kızım. Sizni kızınız BST kanalının işlikli başkanlıktan tapşırı programısı jurnalisti Gülnaz Arslanova kutlayın. Rahmet eylesin. жиылғаныңыз үшін көршілерге, туған-тумашаларға, достарға, әнемнің коллегаларына, оқушыларына поддержка на самом деле. Просто программу на русском языке веду, поэтому иногда
путаю слова татарские с русским. Маме хотелось бы пожелать, чтобы это была ее не первая книга, как уже сказали, да? Пожелать творческих успехов, здоровья в первую очередь. Biz endi qo'ytamiz-da ketamiz. Ham Neyimning shi'r jiyintig'ida ko'p muhabbat turida shi'rlari bor. Ham kelasi shi'rim muhabbat turida bo'lsin. Seni küstü yarim öyle yarattım. Bir bu cihanda diksin kanadım. Kırıkta bir kapaksız ışınma yoluna. Mehmet sözleri silip araştım. Sen bugünden öz kol veren yine sağlıklarıma. Beni yaratıp o zaman. Bu jıyıntıkta Галия Арслановның «Юға» деген шигыры бар, тыңлап диләр. Бәхетле буласың килә, беләм. Һәркемнең бар аңа хокугы, тик язмышлар гына бутап куйган, кайберләргә бәхет сукмагының ачкычы. Бәхетле буласың килә, беләм.
Айкадрим зурын бәхетнең, көчле булсын язмыш фәрештәсе, ныклы булсын ире тәхетең. Дусларың күп булсын бу дөньяның, кадерен бел диеп дәшүем. Тырышып эшлә, сөйініп яшәймә, мәгънәсе бит шунда яшәүнең. Без булырбыз җирдә, сиңа терәк, ялгышлардан сине сакларга. Зур өметләр белән үстерәбез, син тик тырыш безнең ышанычны акларга. Тырыш бул син улым, бар эштә дә, яхшылыкка омтыл һәр вакыт. Бәхет сине үзе эзләп табар, меңнәр арасыннан юл ярып. Сезне улыгыз Юнус Котлый. Әйдәгез, рәхим итегез. Мин бәхетле укый татар теле һәм әдәбияты укытучысы Расиха Фаркутдинова. Рәхим итегез. Мин бәхетле, чөнки яннарымда таянычым, якын кешем бар. Мин бәхетле туганнарым белән, алар белән җиңелә моңзар. Дуслар, якыннарым, күршеләрем калдырмастай мәңге хәтерне. Шулар белән яшәп, үзе бәхет. Шулар белән тормыш кадерле. Арслан авылынан Гөлсинә Латыпова килеп җитмәдеме? Галия Арсланова кечкенә вакыттан ук шигырь укырга һәм язарга яраткан. Ул табигатькә гашыйк. Кыска гына шигырьләрендә дә ул һәр яфрактан шигъри әһәң ишетә. Сары яфрак дигән шигырьне алып укыгыз әле. Шуннан да һәр курчык белән шигъри телдә сөйләшә белә. Табигатьтә тормыш матурлыгын күрә һәм аңлый. Бу матурлыкны шигъри юллар аша җиткерә белә. Туган авылы Ибраһимны, Кизәк буйларын, тормыш корган Киләш авылының кызлар тауларын, Акманай күлен, басу кырлары, Ширәмле капка төпләре, Шык тамчылары, Галия Арсланова шигырьләрендә кабатланмаслык матур булып күренә. Аларның нәкъ шундый булуына ышанасы килә. Шуннан да ерак китеп, тормыш җиле дигән бер шигырь миңа нык ошады. Ул анда еракка китеп, ял иткән вакытында сагынып, сазлыкларында сагынып кайта. Шул хәтлектә миңа шушы шигырь нык ошады дип әйтәсем килә. Тагын да бер шигырен укып ишетәсем килә. Кызык икән дөнья. Йөгереп йөргән җирдән егылдым да, зәңгәр күккә бакты карашым. И әдәми зат, кая болай чаба идең ди ай адашып. Дөнья куып алга чаба идем, өлгерергә күбрәк тырыштым. Тегесен яздым, монысын укып чыктым, җыяр өчен күбрәк уңышның.
План yazdım tünler yıkılamışa, köpü bulan başlar eğlene. Yıgırıp yürgen жерден yıkıldım da, tergedim min aşı yazılışını. Tek yıkılmasam, iş dep ular edim. Көрмей айны, көрмей құяшны, китап, дәфтәр, мәктәптән башкада бар икән бит малай дөньялар, гаиләм, балаларым, оныкларым хәл белергә кайтып торалар. Йөреп йөргән җирдән егылдым да, хәзер ятам ботны күтәреп. Улым исән әле, шигырь язам, дөнья кызык, исең китәрлек. Галия Арсланова сәнгатькә гашыйк. Әйтеп үттегез инде, ул сәхнәләрдә бик күп җырлар, рольләр башкарган. Ул сәхнәсендә үткән бер чарада аның катнашлыгыннан башка үтми диярлек. Хәзер сезне Келәш мәдәният йорты хезмәткәрләре фольклор ансамбле котларга тиеш. Килеп җиттегезме? Ярый. Әйдәгез, кемнәр монда? Әйдәгез кызлар. Душа мой. Elfiyesi, İlmirası, Güzeli de Elzası, Seydi apa, Nuriye apa, Sevi apa, Flur abay, Venera, Alik, Oyrat, Liliya, Marat, Tuğanım, Kıdağlı bilen Rahman, Azat bilen Gülnazım var, Alar yürek perdesi, Tamirlanın küs korası, Albinam bit olması, alma ağaçları, sayrı sandığı sayri sağındıra başladı. Tuğanlarına ornalgan tağında bir şiirini okup ötesim kile Tuğanlar şiirinden da sandığı koşulup jırlayım ok kayınlarga barlık kaygılar untula Tuğanlar şiirinden da turmuş meşakkatleri de unutula bir asqa yeserek gitkendey bulam Tuğanlar şiirinden da Eş yüzgen tuğan kaylarım, elde siz var dünyada, canға rahat күңелдердек, siz yanımda bulganға. Siz yine Irak şirlerini yakın etip, ışık kuşlarday koyduğun tuğanlarımızga söz veresim kile rahim etiniz sahne türüne barınızda. Edeniz Seydi apa, Nuriye apalar, edeniz Seydi barınızda.
Kileşlilerine galeyine tügülminde ölüp yarattım. Bunda Mustay Kerim, bunda Feride Kudaşova, olarının kontrinde galeyge de. Ben ölüp yaratan hazatını, ölüp yaratan galeyeni, ölüp yaratan gülnazını, Feride biz Korşova, Mınşavar yoga, şiirlep yatadırayım, Ferit bile galeye gelip girdiler. Eydiyesinde babızge, yılap falan bundan geldim, külüp batıp gittim. Bilen indi yol kileş, kaderim bilegiz. Biz özümüz deyim boyundan, biz özümüz şişmeler deyip, Mustay Kerim zire yozmagan. Onarga men pek rahmatlimin, üzüden dilerin kaldırıp gitken benim boğularga. Toğan ey köpünde süzler, güdere köp. Galeye koysam, toz ilek yolup gite, şehir koygasın kalmay. Toz su geriye bas, sen kalıp gite, hal batıp gireyemez. Onun ben şunu hoşuyumda, Maşa şöyle yaratdım da harbini usturavu. Уже gatlenen beni Ankara'da. Şolay edip, şunday singilip bolganda men pek kuanam. Singilimden şunday eken, etki bizning belegeyden bilgen. Şaksa galeyden çıgar indi deydiler. Bizni isepke olmaydilar. Galey o in belegeyse, şaksa da çıgar indi. Her vakit şolay deydiler. Tuğanım için ben şotlanıp gelip, bizim artistler gerek mi? Bizim azatımız var, gümnazımız var. Toylarımızı ötkereler, doğum günlerimizi ötkereler. Bu yılda bir şiirlerim elkenmişler. Bir saat söylerim. Galiye tuğanıma bir sürü rahmet. Bütün merapiyatilerine azat bile gümnaz Galiye, Ferit Cünal paramız. Galiye bilek nesin? Şampanski gibi bütün neler otup dursun. Şuna olsa şey işip şırlatıp jiberim maşallah. Şey işip halket tep dursun. Tuğanıma min rahmet. Olsa şotlıktan ne diye. Min onlarga tolki isenlik, behabbet, dünyadan indi rahatlık var, borsa olsun tuğanıma. Günde şunu anlatayım. Şunday beyler anlatıyorum yine bir dışarıda kınırım biterip gitti. Benim tuğanımda şu kadar zorlanansız, rahmet sizge baksınız. Şunday sinirli bakın ben benim durumda bizim orada. Bu indi, şöyle sır bir mizreyinde конечно. Yani конечно, evet işte mık dışarıda benim kadar ne bileyim annemler. Nişiyor göre? Koyar göre o yere gelip çıktı, orada var, bobiga da var, başında oturup çıktı, bize de şakara, teknolojilerimden sevdi, ne rahmet edildi, bu adamın için. Anam bağlar için de şoklarını bitermeyin. Doğanlardan şunday bulu zor vakit ediyor. Allah gelip üzere rahat, Allah gelip göstermeye rahat. Rahmet siye, gelin de. Вообще в этом ярдәмче сейді. Шундай ижады мушлар сиятелер накорланабыз сенің шундай матур китаблар язган үшін дальше ждем, что будет продолжение. Это первое, главное начало, дальше само по себе уже пойдет. Мы всегда стараемся на тебя быть похожи во всем, берем с тебя пример. Так что чем выше ты поднимешься, тем больше мы с тобой поднимемся тоже. Так, на тебе тоже ответственная задача. Молдар кызларының бетке окшайтып істегенсің. Бізді мұнықтан тырышабыз. Молодец. Құтлыбыз сені пример. От всей души поздравляем вас с выпуском вашей книги. Мы очень гордимся вами, рады очень за вас. Желаю вам здоровья, вдохновения на новые и новые книги. И вот сегодня я вот немножко узнала вас еще с другой стороны, со стороны профессиональной сферы, а то вот больше домашним.
Да, в домашних условиях видим, а вот сейчас очень интересно. Поздравляем и желаем вам Галия Казачана Жеңгіменден шундай матур китабы белән иҗат җимешләргә котлайм. Аңа исәнлек, саулык, тазалык, тагы иҗат җимешләре саитмасын, моны гөлләр кебек чәчкә атып торсын. Галия Туганов шундай матур китаплар язган икәнләре карамадык, конечно. Ну, барабыз, тагын еще рәхмәт әйтәбез барабыз. Шул хәлне менә бергә эшләгән иптәшләрем шул хәлне зурлап килгән сезне бик матур булды инде дип. Әйтәсе килә, рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Хәзер шундай минутлар җитте. Утырыгыз, мин алып барам. Китапның авторы һәм төзүчесе Галия Җиһанги кызы Арсланованың үзенә бирәсем килә. Рәхим итегез. Илһам дигән нәрсә бигрәк куркак инде. Иртән килми, көндез керми, көтә караңгы төнне. Аяк тавышлары тынгач, килә ул ипләп кенә, сак-сак кына күңелемнең ишеген ачып керә. Куркынычны янамаса, шикаятларны күрмәсә, сузылып ятып җаныма, йокыны каплап ала. Әйдә шуннан интегәсең, таңга хәтле син шагыйрь. Бөтен дөнья хозурлыгы синең кулыңда хәзер. Язып өлгерәмим, хисләр актарыла, түгелә, әйтерсең җиденче катның йөзәм хыял күгендә. Мин канатлы, мин бәхетле, мин илһам кочагында. Китмә илһам, ут эстәп тор минең җан кучагына. Улыгайдым дип торам, улыгайдым дип торам, яшьлегем калды ерак. Гомер уртасына җиткән, бу картаймас йөрәк. Иләс-миләс уйлар килә, килер дә китер дисәң, ялкыннары үтеп ала, салкыннарда өшесә. Шаян күзләр астан гына елмаеп карап китә. Шушы карашлары белән әллә ни вәгъдә итә. Әллә миңа тыйыламы, хисләре ничек икән? Белсәң иде шулай да, уйларында кем икән? Ни булса да булыр инде, эшләремдә ут яна. Нинди рәхәт, дөнья матур, күңелдә тантана. Тантана дигән сүздән шундый сүзләр искә төшеп китте. Бүгенге тантанага арнап
Kileş Avul Madilli Kitaphanesi Yazılar Kütüğe Küngül isimli açık күргәзмә оештырды. Анда siz Галия Арслановның төрле елларда район, республика газеты битләрендә дөнья күргән хикәяләре, шигырьләре, шулай ук безнең Чишмә район китапханәсе каршында эшләп килгән илһам чишмәләре, хәвәскәр язучыларның иҗат җимешләре белән таныша аласыз. Менә алар илһам чишмәләре бездә бөтен район буенча 42 кеше санала. Әйтеп үтәсем килә, соңгы 2016 елдан безнең урыс телле язучыларыбыз 7 кеше бөтен халыкара Содружество дигән Болгария журналы белән аралаша башлады. Бик зур үрләр яуладык. Ул турыда менә безнең әле радиода бирәсебез бар. Әйтергә кирәк, башкорт, татар телле язучыларыбыз да бик күп. Без менә соңгы вакытта Галияләр белән Араулы биләмәсендә очрашкан идек. Былтыр бик матур итеп менә май аенда безнең Мостай Кәрим урамнары буйлап аның истәлекле урыннарына әгәр дә киләшлеләр каршы алсалар инде дип әйтәсем килә, зур язучыларны, хәвескәр язучыларны сезгә алып килеп күрсәтәсебез килә. Рәхмәт. Тагын да чыгышыгызны дәвам итегез, сүзне сезгә бирәсем килә. Мен үземне шагыйрь димим әле. Мин ашкынам ташкын хисләремне түгәргә. Шагыйрь булу өчен миңа кирәк тормыш диңгезенә тирәнгәрәк төшеп йөзәргә. Мин үземне шагыйрь димим әле. Шагыйрь дисәләр дә башкалар исем китә. Шагыйрь диләр үзем, кайберәүләр 2 шигырь язып бассалар. Шигырь туа һәркем йөрәгендә. Бу тормышта бар да язучы. Үз тормышын яза, ничек белә, юк аларны санап баручы. Мин үземне шагыйрь димим әле. Мин ашкынам ташкан хисләремне түгәргә. Шагыйрь булу өчен миңа кирәк тормыш диңгезенә тирәнгәрәк төшеп йөзәргә. Havalarga aşa күңел. Havalarga aşa күңел. Bulutlarını şaşıp übәдә, ипләп кенә, бүләк өчен диеп, йолдызларны сала кесәмә. Кемнәр ем таба алмый бу тормышта? Кемнең сүнгән күңел учагы, кем сагышка баткан? Алар өчен йолдызларга ачсын учларын. Ут кабынсын һәркем йөрәгендә, җылы нурын сибеп дөньяга. Һәр кешегә телим ашып югарга, йолдызлардан һәйкәл куярга. Hürmetli konaklар, якташлар, киләшлеләр, әдәбият һәм җырның сөюче дусларыбыз. Галия Җиһангир кызы Арслановның шатлыгын бүлергә килешүегез өчен сезгә тагын да бер кат рәхмәт белдерәбез. Безнең инде бу тамашабыз соңгы минутларына якынлаша. Хәзер барыгызны да аңа илһам җимешләре теләп, күпләрегез бик матур сүзләр әйттеләр. Аның илһамы бер качанда саекмасын, суылмасын, иҗат чишмәләре һәр вакыт ургылып торсын, язгы шундый гөрләвекләр кебек ташып торсын дип хушлашабыз. Барыгызга да зур рәхмәт белдерәбез. Берегез дә урыннарыгыздан кузгалмагыз, матур итеп бергәләп фотога, истәлеккә төшәргә сезне чакырам. Шунда утырыгыз, менә хәзер бу якка чыгып безнең фотографлар сезне шуннан карточка. Әйтәсе сүзегез бармы? Башлыгыз әйтәгез.